Сәлам дусларым, Татмус ТВ каналында Татар эстрадасының бар яңалыкларын туплаган шоу-біз тапшыруы. Мин Фәннур Фатихов сезгә әлеге кайнар яңалыкларны җиткерергә әзермен. Димәк, башлыйбыз. Татар эстрадасында яңа гаилә барлыкка килде. Ниһаят, Алмаз Мирзаянов белән Зөлфирә Шәйдуллина өйләнеште. Бик күп котлаулар килә, Аллаһы Тәгаләнең мең рәхмәте яусын. Бүгеннән без гаилә дип шатлыгы белән бүлеште Алмаз. Фирдус Тямаев бүктүрмә җыры белән Instagram шелтәрен янәдән гөрләтә. Әлегә тискәре комментарийлар табылмады. Фирдусның юморын аңлап, фанатлары бары уңышлар теләп язган. Айсыл Габдинова кияүгә чыкканына 2 ай булган икән. Шуның хөрмәтенә ире идәндә аңа чәчәк яфраклары белән "Я тебя люблю" дип язган. 2 ай гаилә тормышы сизелмичә дә үтеп китте. Рәхмәт сиңа, гаиләм, дип язган Instagramында Айсылу. Данир Сабиров кәшифә методларыннан фитотерапия методларына күчкән. Үләннәрне болгатып, кайнатып, белгән догаларын укып, тын юллары ача торган шифалы рецепт белән бүлеште. Карыйбыз. Данир, нишлисең син? Килгән кунагымның бераз тын юлларын ачардый. Сиңа мунчага килгәннән соң әйбәтләнде ди. Шуңа күрә үзем белгән догаларымны укып. Менә, үзем җыйган карлыган бит. Ясый специальный отвар. Әше, әріммәше! Вот, ана песине кайнатабыз. Айгөл Бариева үзенең 45 яшьлек юбилеен Ягодка пати дигән кичәсен 3 көн буе бәйрәм иткән. Шулай ук эстрадабызның якты йолдызлары да Айгөлне туган көне белән котларга килгән. Беренче көнен ресторанда үткәрсә, өченче көнен теплоходта туганнары белән үткәргән. Бүгенгә шоу-біз тәмам. Татар эстрадасының кайнар яңалыкларын сезгә мин Фәннур Фатихов җиткердем. Һәр көнне без сезне шоу-біз тапшыруын карарга чакырабыз. Шоу-біз, без йолдызлар турында барысын да беләбез.